Чираттагы кытлау сәләмебез Кузнецк шәһәренең поселки авылына юллана. Бүген үзенең сәер, шул ук вакытта бик матур булган түгәрәк 40 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Муминов Рөстәм Мансурҗан улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әти-әнисе Мансурҗан абый һәм Дамира апа. Сеңелләре Җәмилә тормыш иптәше Равил, Зөлфия тормыш иптәше Наил, энесе Бахтияр тормыш иптәше Клара, хатыны Галия, Амир, Расим һәм Ринат котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Сөекле улыбыз, син тугач кулга алып, менә ул безнең бәхет, нәсел дәвамчыбыз, картлык көнебездә булачак таянычыбыз, ярдәмчебез дип сөя-сөя дуга кылган идек. Син тәртипле бала булып үстең, бер кайчан да синең өчен безнең йөзебез кызармады. Бүген дә синең гаиләңә без сокланып яшибез. Син тырыш, булмаганын табып, барына бәрәкәт дип бик матур гомер итәсең. Киләчәктә дә авырлыклар алдында синең кулларың төшмәсен, башларың иелмәсен. Без якыннарыңа шулай ярдәмче булып яшә, улым. Без сине бик яратабыз һәм гел сагынып яшибез. Нәселебез дәвамчысы, яраткан газиз улым. Алда килгән картлыгымда булырсың син уң кулым. Ниләр телик бәйрәмеңә, әле яшьлегең язы. Артсын иде сәгать сайын мәхәббәтеңнең назы. Саулыгыңнан айырмыйча, бәхеткә төренеп яшә. Якыннарың һәр чак булсын синең белән янәшә. Кадерле, яраткан абыебыз һәм энебез. Балачактан ук без бик тату булып үстек. Синең барлыгыңны без бик шат идек. Сиңа карата мәхәббәтебез еллар арткан сайын арта гына барды. Хәзер дә араларыбыз зур булса да, чакрымнар безне айырса да, күңелләр айырылмый. Чөнки кадерлебез гел шалтыратып, хәлләр белешеп, бары ярдәм итеп кенә яши. Без ял көннәренә кайткач та, балаларыбыз шул кадәр яратып аларга кайталар. Якыныбыз, каралы син, әкренләеп, олыгаеп гомереңнең уртасына җитәсең. Шөкер, юлың туры. Раббым алда да тормыш иптәшең белән балаларыгызның бәхетенә куанып, безгә бар яктан да үрнәк булып, матур гомер кичерегез. Без сезне бик яратабыз. Кадерлебезгә азмы күпме белмибез дә яшь тулган. Бүгенге көндә ул инде тулы бер егет булган. Булдыклы гаилә башлыгы, хөрмәт иткән әти дә. Сөеп туйгысыз ир дә ул, шуңа матур яши дә. Өстәвенә, ул бит безнең яраткан якыныбыз. Аны без хөрмәт итәбез, аеруча саклыйбыз. Котлы булсын юбилеең, бирсен Раббым бәхетең, бары түренең башларында махсус синең тәхетең. Сабыр кылып яшәле син, мәхәббәткә төренеп, һәрбер көнгә Раббыбызның алда бары сөенеп. Кадерле Рөстәм Мансурҗанович, якыннарыгызның теләкләре өчен башсын. Гомерегез бәхетле, бәхетегез гомерле булсын. Хисләреңнең тулган ташыган чагы, йөрәк ялкыннары дөрләп, сүнмичә янар чагы. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Язлар кебек шаулап ташып, ул гөлләргә күмелеп, безнең теләк гөлләр белән яшик бергә үрелеп. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар булсын әле, ничек янмасын ул йөрәк, туган көн булсын әле. Зәңгәр күкнең
Кояшы сине балкытырмыш күгендә. Дуслар бүген тели сиңа 100 яшь гомер кимендә. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар тулсын әле. Ничек янмасын у йөрәк, туган көн булсын әле. Алкышлар булсын әле дә, бакаллар тулсын әле. Ничек янмасын у йөрәк,